артистлар, безнең бу дөнья бөтен кеше бикләнер, өйләрендә утыра, Гүзәл Уразова маскалар тегә, Самай диплом кибетеннән концертларын бирә. Булат Байрамов үзенә мыек ябыштырып, плов пешерә. Бер үзе тәмле булгандыр инде. Танир Сабиров артистлар тормышы турында җыр язган, Камал артистлары шигырьләр иҗат итә башлаган. Ничек шәп бит, идән чыкмый спектакльләр карый алу. Театрны сагынсак та, иң яхшысы өйдә калу. Инстаграмда тормыш кайный, кыза шаулый. Язылыгыз, кемнәр анда безне таный? Рәхәт булыр безгә сезнең белән туры эфир аша аралашып алу. Шуңа күрә иң яхшысы өйдә калу. Әнә юмор остасы Рамил Шәрәпов помидор чүбен утый. Кеше көлдермәйди, аның әле помидор да үсмәгән. Действительно, бер чүп юк. Неужели алар да карантинда микән? Шулай ук мондый мемнар популяр интернетта. Халык урамга чыгып керү өчен этләрне арендага бирә башлаган. Менә кемдер маникюрга эләгә алмый, моторлык өлкәсендә хезмәт куючылар өчен актуаль бу. Кемдер менә фатиры буйлап сәяхәт итә. Аш бүлмәсен башкала дип атыйлар. Кемдер үз изоляциядә вирус рәвешендәге менә мондай тортлар пешерә. Өстәп әйтергә кирәк, бик популяр. Менә җырчы Габделфәт Сафин спорт белән актив шөгыльләнә. Кайдан уйлап табалар диярсең, юмор кыткара диләр шул бу авыр заманнарда. Татарстанның халык артисты түземлек серләре белән безнең белән дә уртаклашты. Бездән тормаган нәрсәгә смирение кыткара. Килешү, эш җитәрлек, теплицаларда эшләр китте. Бер горчица шәштем әле. Физик күнегүләр бик ярдәм итә. Шәхси йортларда яшәүчеләргә үз изоляция режимын кичерергә җиңелрәк әлбәттә, чөнки ишек алдына чыгып рәхәтләнеп һава суларга була. Вакытны файдалы да үткәргә мөмкин. Мәсәлән, менә мондый сыерчык оялары ясап. Шундыйларны Салаватта ясаган иде бу атнада. Намысы кичкенәсе персонали шәпчәкләргә вакытлар караңа кызылы. Нәмәгать тикятмык. Нишәп сыерчыклар күренми бүген, әй апай. Халкы минем тапшыруы алып баручысы Ләйсәнә Садретдинова исә Салаваттан да уздыра. Сыерчык оясын Кукмарага заказга ясаттыра. Сыерчык оясын ел сайын чистартып, теләк куярга кирәк икән. Шайттырып. Ояны кылгага урнаштыру аерым бер кызыкка әйләнә. Иртән итеп торгачтан сразу тәрзәгә килеп карадык инде. Сыерчыкларны күргәч, бидем, җырладым. Уязның бер матур күренеше. Нәрсә генә булмасын, тормыш дәвам итә, яшәеш бара. Һәр хәлдә без менә шундый терлеккә карап, бәлки ниндидер кәефебезне күтәрергә тиеш. Айдар абый аныклары белән су буенда йөри. Үзе шуннан бөтенесенә идән чыкмагыз ди. Идән чыкмый да мөмкин түгел шул, мәсәлән, шул ук кырдагыларга. Танылган тракторчы блогер Василий Иванов та эшләр белән уртаклаша. Бирскебетли янда карыйлар, килгәннәр. Без чәчкечләрне карыйбыз, шулай итеп. Чәчене мин әйтеп булмый, карантинда. Куркыныч вирус үләр, карантинда бетәр. Бөтен дөнья гадәти халәтенә кайтып тагын бер җырлатыр әле. Когда-нибудь закончится карантин, и улетим на выходные мы в Италию, в Рим. Я понимаю, это дрим, давай хотя бы помечтаем, помолчим. Все это фильм, какой-то страшный фильм, но мы в конце с тобой выживем, just keep your hands clean.